Әнкарада 13 сәгать исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 10 июль пәнҗешәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle кушымтасыннан Вот из радио каналынан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Сәламәтлек саклау вәкаләтләре белдергәнчә, Израильнең камау астындагы Газзага башкарган соңгы һөҗүмнәрендә ким дигәндә 48 фәләстинле һәлак булган. Алар арасында балалар да бар. Һөҗүмнәр АКШның Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяхуга камау астындагы бу җирлектә утны туктату өчен басым ясаган вакытта булган. Югары дәрәҗәле Израиль рәсми заты Израиль белән Хамасның Газзада 1-2 атнашында утны туктату һәм тоткыннар белән алмашу килешүе тәэмин итә алуын, әмма моның бер көн эчендә булмаячагын әйтте. Рәсми зат Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяхуның Вашингтонга сәфәре вакытында чәршәмбе көнне ясаган белдерүендә, әгәр яклар 60 көнлек тәкъдим ителгән утны туктатуны кабул итсәләр, Израиль бу вакытны Фәләстин каршылык күрсәтү төркеменең коралсызлануы кирәктергән даими утны туктату тәкъдим итү өчен кулланачагын белдерде. Исеме әйтелмәвен сораган бу рәсми зат, әгәр Хамас бу тәкъдимне кире какса, без үтерүне дәвам итәчәкбез дип искәртте. Израиль оппозициясе лидеры Яир Лапид исә премьер-министр Беньямин Нетаньяхуның Газаның көньягындагы Морак коридорын көн тәртибенә китереп утны туктату килешүенә ирешүгә киртә итеп тәкъдим итүен кискен тәнкыйтьләде. Оппозиция лидеры Яир Лапид Израиль дәүләт тапшырулары оешмасы Канга биргән радио әңгәмәсендә Нетаньяху килешүгә киртәләр куя дип җиткерде. Израиль 2023 елның 7 октябреннән бирле камау астындагы Газада күбесе хатын-кызлар һәм балалар булган 57500дән артык фәләстинле үтерде. Фәләстиннең рәсми хәбәр агентлыгы Вафа мәгълүматына караганда, җимерелгән йортлар астында якынча 11 мең фәләстинленең калуы борчу тудыра. Белгечләр исә Газадагы шын үлем саннарының Фәләстин рәсмиләре белдергәннән күбрәк булуын, бу санның якынча 200 меңгә җитә алуын әйтә. Бу геноцид барышында Израиль төбәкнең зур өлешен хәрабәгә әйләндерде һәм бөтен халыкны диярлек яшәгән җирләреннән күченергә мәҗбүр итте. Шул ук вакытта Израиль зур ихтыяҗ булган гуманитар ярдәмнәрнең төбәккә керүенә киртә куеп, БМОның ярдәм программасын читкә тәрү өчен АКШ яклавында оештырылган һәм үлем тузагы дип тәнкыйтьләнгән бәхәсле ярдәм төркеменә керергә рөхсәт бирде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ башы Дональд Трамп үзен тәнкыйтьләгән һәм хәзерге вакытта аларга карата тикшерү алып барылган элекке FBI директоры Коми Джеймс һәм элекке CIA башлыгы Джон Бреннан турында алар дөрес сүзле түгел һәм моның өчен җавап бирергә туры килергә мөмкин дип әйтте. Трамп чәршәмбе көнне FBIның Коми һәм Бреннанга карата тикшерү башлатуына кагылышлы сорауга бүген укыганнарымнан тыш мин дә бер нәрсә белмим дип җавап бирде. Ике АКШ рәсмие Reuters һәм Associated Press агентлыкларына биргән мәгълүматкә караганда, АКШ Украинага артиллерия ядрәләре һәм күчмә ракета системалары җибәрә. Берничә көн элек Дональд Трамп идарәсе Киевка кайбер мөһим корал ярдәмен туктатып торган иде. Узган атнада кораллар җибәрүнең тукталып торуы АКШ хәрби запасларының бик түбән дәрәҗәдә булуына кагылышлы борчылулар белән бәйле булуы белдерелде. Йонхап хәбәр агентлыгы белдергәнчә, Көньяк Корея мәхкәмәсе элекке илбашы Йон Сок Елне узган ел уңышсыз тәмамланган хәрби хәл кертү омтылышы сәбәпле сак астына алу карары чыгарган. Агентлык белдергәнчә, Сеул үзәк төбәк мәхкәмәсенең югары дәрәҗәле судьясы Нам Седен Йон дәлилләрне юк итәргә мөмкин дигән борчылу белән бу карарны чыгарып, аны икенче тапкыр кулга алдырган.
АКШ илбашы Дональд Трамп Бразилияның элекке дәүләт башлыгы Жаир Болсонаруга карата мөгаләмә һәм АКШның социаль медиа платформаларына цензура куллану дәгъваларын сәбәп итеп күрсәтеп, АКШка керә торган барлык Бразилия товарларына 50% күләмендә киң кырлы таңбахана салымы кертүен белдерде. Трамп шәршәмбе көнне Truth Social платформасында урнаштырган хатында Болсонаруга карата дәгъваны халыкара хурлык дип бәяләде һәм аны гаепләде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Түркияның тышкы сәясәте тапшы тезбебезнең бүгенге чаралышында НАТО һәм Түркияның озын сәяхәте салкын сугыштан 21-нче гасыр янауларына темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. НАТО дәүләт һәм хөкүмәт башлыкларының соңгы саммитыннан соң Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган ясаган киң кырлы чыгышы НАТОның көн үзәк роленә һәм Төркиянең күз алдына визионына кагылышлы гыйбрәтле бәхәсләргә сәбәп булды. НАТОның Европа һәм Якын Көнчыгышның юл чатында урнашкан мөһим әгъзасы булган Төркия өчен НАТОның роле үзгәргән региональ динамикалар эчендә әһәмиятен саклап кала. Фәкать котлауына да бара. Соңгы 10 елда НАТО зур көчләрнең агрессивлыгының яңадан җанланып китүе белән коллектив саклану миссиясына кире кайтты. Бурылыш ноктасы Русияның Крымны канунсыз аннексияләүе һәм Украинаның көнчыгышында сугышны башлатуы белән 2014 ел булды. Моннан ары НАТО кибер сугышны һәм җимергеч гибрид тактикаларны да җитди янаулар буларак кабул итә. Русияның гадәти хәрби янауыннан тыш кибер сугыш көндәлек бурычлыгы әйләнде. НАТО илләре хөкүмәт пәрвәзенә һәм электр челтәрләренә каршы хакер һөҗүмнәреннән социаль медиа аша йогынты ясау операцияләренә кадәр дошманча кибер ишәнлеккә душар ителә. Бу һөҗүмнәр гадәттә чыганагы билгеле булмыш ясала һәм дәүләт вә дәүләт тышындагы агрессия астындагы чикне аныксызлаштыра. НАТО бу янауларга кибер саклану хезмәттәшлеген көчәйтеп һәм җитди кибер һөҗүмнең 5нче маддәгә күрә көмәк саклануны зарур кылачагын кабул итеп җавап бирде. Ләкин күренми торган санлы һөҗүмнәрдән саклау катлаулы вазифа. НАТО да кабул иткәнчә, кибер мәйданны мәйдан буларак тану бары тик беренче адым иде һәм чыдамлылыкны ныгыту өчен тагын да күбрәк эшчәнлек алып барылуы зарур. Һәр берлектәш тагын да көчле кибер саклану системаларына капитал сала, ләкин кибер һөҗүм НАТОның реаль вакыт режимында агаңлы итеп җавап бирү сәләтен сынап карый. Төркия өчен НАТО һәр вакыт һәм иминлек казыгы, куркынычсызлык якоры һәм дә стратегик уртак партнер булды. Төркиянең Европа белән Азияны бер-берсенә тоташтырган тиңсез географиясе белән тирбәлүчән якын көнчыгышы күрше булуы һәм Кара диңгезгә ирешүне контроль итүе башка берлектәшләрдән аермалы бер караш тотышын казандыра, үзгә перспектива бирә Төркиянә. Нәтиҗә буларак Төркиянең НАТО эчендәге өстенлекләре Европаның дөньягындагы яки көнбатышындагы берлектәшләренең приоритетларыннан табигый буларак аермалы була ала. Польша яки Эстония Русияны тыеп торуны беренче приоритет итеп күргән булса, Төркиядә НАТОның террорчылык һәм региональ тотрыксызлык кебек янауларны хәл итәргә тиешлеген шул ук рәвешчә телгә ала. Төрек рәсмиләре ПКК һәм ДИАШ кебек төркемнәргә каршы көрәштә берлектәшләренең Төркия белән терәктәшлек эчендә булуы зарурлыгын еш билгеләп уза. Көнбатыш уртакларының Төркиянең террорчылыкка каршы көрәш усулларын тәнкыйтьләве яки саклану өчен кирәкле корал сатуларын кечектерү кебек вазгыятьләрдән Төркия тынычсыз була. Анкара
NATOның 5-нче матта йөкләмәсендә бары тик кагаз дәгънә түгел, гамәлдә дә террорчылыкка каршы киңәйтелүе зарурлыгына һәм Төркиянең иттифакка ышанычының Анкараның иминлек бурчуларының кабул ителүенә бәйле булуына катгый рәвештә басым ясый. Төркия НАТО өчен критик әгъза булуын дәвам итә. Ракета соклану радары кебек NATOның стратегик җайламаларына урын бирә. Косоводан Әфганстанга кадәр НАТО миссияларында вазифа башкарган зур армияне җитәкли һәм Кара диңгезнең куркынычсызлыгы өчен бик зур әһәмияткә я диңгез кичүе булган бугазларны контроль итә. Көнчыгыш белән көнбатыш арасында тигезлек, баланс урнаштырган Төркия иттифакның көньяк-көнчыгыш ягын ныклы рәвештә яклаган булса, соңгы чорда сугышның җимерелгеч нәтиҗәсенә дучар булган Украинадан ашлык җибәрелүенең җиңеләйтелүе һәм сөйләшүләрне кабул итүе кебек мисалларда күренгәне кебек еш-еш арадашчы ролендә үз өстенә ала. NATOның 1949 елдан 2025 елга кадәр җәелгән озын сәяхәте даими ахәң барышыннан узды. Сакын сугыштан исән калган НАТО сугыштан соң үзен яңадан ачты һәм хәзер инде яңа янаулар белән тулы дөнья белән шашты. Иттифакның үзара саклану миссиясе һәр вакыттагыча әһәмиятен саклап кала. Авропа шикләрендә хөкем сөргән сугыш белән бергә бу әһәмият тагын да күбрәк билгеләүче хәлгә әйләнде. Фақат NATOның уңышы төрле рисклар алдында бердәмлеген саклый алуга бәйле булачак. НАТО лидерлары киләсе саммитларга әзерләнгән чакта тарихның авырлыгын һәм NATOның саклавы астында яшәүче 1 миллиардтан күбрәк кешенең өметләрен тормышка ашыра. Алдыбыздагы еллар NATOның гармониясын һәм иҗатын сынап карачак. Америкаларның, төркләрнең һәм Европаларның бергә булуы, элекке һәм яңа дошманнарына тыеп туру һәм тиз үзгәрүчән иминлек шартларына яраклашу. Узган 76 ел белешмәлек буларак телгә алынса, НАТО кайчагында көчле бәхәсләрнең уртасында булса да хәтта Төркия һәм әгъзалары өчен алдан әйтелә алмаслык дөньяда коллектив саклануның нигез ташы булып калачак. Мөхтәрәм таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ибәкнең анлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм таңшар, Төркиягә татар хиҗрәтенә багышланган тапшыр дизбебезнең бүгенге 28нче бүлегендә Садри Максуди турында сүз алып барабыз. Татарларның милли азатлык хәрәкәте җитәкчеләреннән берсе, Төркиянең дәүләт эшлеклесе, türkolog, хукук белгече, язучы Максутов Садриддин Низамиддин улы. Иммиграциядә Садри Максуди Арсал. Садриддин Низамиддин улы 1878 елның 23 июлендә Казан губерниясе Казан өязе Ташсу авылында Мулла гаиләсендә якты дөньяга килә. Ул мәгърифәтче, журналист, җәдитче һәм бик күп дәрес китаплары авторы Әхмәт Хади Максудиның энесе. Башлангыч белемен ул туган авылында, әтисе Низамиддин хәзрәт мәдрәсәсендә ала. Шуннан соң Садриддин гыйлем алуын 1888 елдан башлап Казанда урнашкан Апана яки икенче төрле Күл буе мәдрәсәсендә дәвам иттерә. Мәдрәсәдә укыган вакыттан ук Садриддин актив бер шәкерт була.
Белгечләр язуына караганда, ул 14 яшендә Даниэль Дефоның Робинзон Крузо әсәрен төрекчә тәрҗемәдә укый. Шуннан соң аны татар теленә тәрҗемә итә. 1893 елда Максуди Исмаил Гаспралы белән таныша. Соңрак ул Гаспралыны үзенең рухи атасы буларак искә ала. Яшь Садретдин Бакчасарайда Зинҗирле мәдрәсәсендә белем алуын дәвам иттерә. Зинҗирле мәдрәсәсендә ул елларда аның абыйсы Әхмәт Хади Максуди укыта торган була. Аңа Кырымда озак калырга туры килми. Әтиләре 1894 елда вафат булганнан соң, бер туган Максудилар кире Казанга кайталар. 1896-1901 елларда Садри Казан татар укытучылар мәктәбендә укый. Аның белән бергә мәктәптә Гаяз Исхакый да укый. Укытучылар мәктәбендә уку чорында ул үзенең беренче әсәре Мәгишәт романын яза. Аның бу әсәре 1898 елда басылып чыга. 1901 елның җәендә киләчәк юлын билгеләү алдыннан Максуди Ясная Полянада Лев Толстой белән очрашып, узаклап әңгәмә кура. Кырымда Исмаил Гаспралы, Истанбулда төрек язучысы Әхмәт Митхәт янында булып, алар йогынтысы белән Парижга китәргә карар итә. 1901-1906 елларда ул Париж университетының юридик факультетында белем ала һәм хукук фәннәре кандидаты исемен ала. Бу елларда Парижда шулай ук татарның мәшһүр улларыннан Юсуф Акчурада белем ала. Аларның анда башланган дуслыклары Акчураның кинәт үлеменә кадәр дәвам итә. Уку белән бергә ул Париж газетында корреспондент булып эшли. Рәсәй мусульманнары һәм төркиләре турында лекциялар укый. 1906 елда Садретдин Максуди укуын тәмамлап, туган иленә әйләнеп кайта. Рәсәйгә кайту белән ул Русияның сәяси тормышына актив рәвештә кирип китә. Либерал-демократик юнәлешле Иттифак әл-Муслимин мусульманнар берлеге партиясе җитәкчеләреннән берсе буларак билгеләнә. Бөтен Русия мусульманнарының 3нче курултайында Иттифак әл-Муслиминның үзәк комитетына сайлана. Бу 3нче курултай Түбән Новгород шәһәрендә 1906 елның августында була. Бу курултайлар Рәсәй мусульманнары тарафыннан уртак беренче эшчәнлек дип әйтергә мөмкин. Бик яшь булуына карамастан Максуди кадет фиркасыннан 2нче һәм 3нче дәүләт думалары депутаты булып сайлана. 1907-1912 елларда Думаның мусульман фракциясе җитәкчесе буларак хезмәт куя. Садри Максуди Думада булган вакытта Рәсәй мусульманнары мәнфәгатьләрен кайгыртуны үзенә бурыч итеп куя. Ул Дума минбәрен Русиядәге мусульман халыклары, шул исәптән татарларның сәяси, мәдәни һәм дини хукукларын яклау трибунасы итеп файдалана. Дәүләт думасында халык ышанычлысы депутат булган чорда Максуди вәкил сыйфаты белән делегация составында чит илләрдә дә булып кайта. Шундый сәяхәтләрдән берсе буларак парламентлар ара берлекнең Берлин конференциясендә катнашуын әйтеп китәргә мөмкин. Әлеге конференция 1908 елда була. Шулай ук ул Дәүләт думасы вәкиллеге белән бергә Англиядә булып король Эдуард VII һәм баш министр, премьер-министр Асфит тарафыннан да кабул ителә. Әлеге сәяхәт нәтиҗәсендә Садри Англиядә алган тәэсирләрен Англиягә сәяхәт исемле китабында тасвирлый. Аның бу китабы 1914 елда дөнья күрә.
1910 yılının sentябрында ул Дәүләт Думасы депутаты рәвешендә Түркистанга сәяхәт кыла. Бу сәфәрендә максуди Ашхабад, Самарканд, Бухара, Кокан, Ташкент кебек Түркистанның борынгы һәм мөһим үзәкләрендә Русия мусульманнарын үз мәнфәгатьләрен яклау максатыннан берләштерү идеясын пропагандалый. 1910 елда Садри Максудның шәхси тормышында үзгәрешләр була. Ул Оренбургның танылган миллионер бойларыннан милләтпәрвәр иганәче Мөхәммәд Шакир Рәмиевның кызы Камиләгә өйләнә. Максудның инкыйлаб һәм аннан соңгы еллардагы эшчәнлегенә киләсе язмада тукталып узарбыз. Мөхтәрәм таңшар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру тезмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا، رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye Radyo'da. خصوم Türkiye Zayne Radyo Gayane. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanala Türkiye Avazı Radyosu. Edo İfonitis Türkiye. Ovdje Radio Glas Türkiye. Jeda Radio Amriyat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Мақтарам таңышар, Türkiye Avazı Radyosu'daki Tatar türündeki tavşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Kazan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolqının 17.615 kHz ışlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna tığla qoşuntasından Voice of Turkey What East Radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Kazan vaqti bilen saat kişki 8-ci ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifesi aşağı What West Radio kanalından tığlayasız. Әлегә biz sizin bilen sağlaşabız, efirde kilesi uçaşığa kadar.